Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Ләйсән Галиева, исәнмесез. Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Әлмәт халкын эш белән тәкъмин иттеләр. Колабыз парклары мәдәни яктан ничек үзгәрәчәк? Моның өстендә кемнәр эш башкара? Бөгелмә укучылары углерод изен эзли. Колабызда вакансиялар ярминкәсе уздым. Теләге булганнар Әлмәтнең алдынгы эш бирүчеләре белән аралаша, бушлай һөнәри курсларга языла, үз эшеңне ачып җибәрү буенча белгечләр консультациясен ала алды. Нинди вазифалар буш һәм кайсы элекке белгечләренә кытлык барлыгын Лина Хәсән шуны белеп кайтты. Вакансиялар ярминкәсенә килүчеләр демонстрацион система белән таныша һәм колабызның, районыбызның актуаль вакансияләре турында мәгълүмат ала алды. Әлмәттә масштаблы форматта вакансиялар ярминкәсе 2нче ел рәттән уза. Оештыручылар сүзләренчә, аны кадрларга ихтыяҗ булган эш бирүчеләр бик көткән. Катнашырга теләк белдергән оешмалар саныгына 400-тәгә җитә. Ярминкәдә күпчелек оборона сәнәгать комплексы предприятиеләре, Эчке эшләр идарәсе, хезмәт күрсәтү һәм җитештерү өлкәсе вәкилләре эш тәкъдим итте. Самые такие популярные вакансии – это водители. Самая нехватка водителей, большая такая кадровая потребность – это во всех, можно сказать, организациях водителей. То есть это самые востребованные. Инженера представлены у нас во многих организациях, сфера обслуживания, повара, официанты. Нефтче мәдәният сараенда узган вакансиялар ярминкәсенә килүчеләр мондый чараларны мөһим һәм файдалы дип саный. Вакансии так-то предусмотрела, смотрю, может получится, может устроить куда-нибудь. Я нашел работу, и уже с того вторника я приступаю к работе. На следующей неделе. Устраиваюсь официально, и все, и начинаю работать. Эш эзләргә, эш бирүчеләр белән аралашырга килүчеләр арасында хезмәт тәҗрибәсе булганнар гына түгел. Биредә соңгы курста укучы студентлар да бар. Алар киләчәктә кайсы оешмаларга урнаша, үз өлкәләрендәге һөнәрләр буенча юнәлеш ала алулары белән рәхмәтле. Это большая перспектива на будущее. Вот у нас как раз последний курс. Найти хорошую работу, что по душе, что нравится. Может, что-то по специальности, может, еще что-то. Считаю тоже, что это хорошее место, мероприятие. Можно найти работу, смотреть, какие есть вообще вакансии. Я узнал много новых профессий разных, как устроиться, что там, какие есть вакансии, зарплата. Вакансиялар ярминкәсенә килүчеләр демография проекты кысаларында кемнәргә дистанцион бушлай белем алу мөмкинлеге бирелүен белде. Шулай ук үз эшләрен ачарга теләүчеләр бер мәртәбә финанс ярдәм алу турында белгечләр белән аралаша алды. Лина Хәсән, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт компаниясе. Әлмәттә иҗтимагый киңлекләр дирекциясе ачылды. Бу республика күләмендә 3нче оешма. Беренчеләре Казан һәм Ярчаллыда булдырылган. Әлеге дирекция паркларны һәм скверларны мәдәни яктан тулыландыру өстендә эшләячәк. Оешманың җитәкчесе билгеле, хәзер исә команда җыярга кирәк. Тулырак киләсе материалда. Дирекцияның командасы эшләү өчен парк менеджерлары кирәк. Бу безнең шәһәр өчен яңа профессия. Тәҗрибәле парк менеджерларын табу мөмкин түгел. Димәк, аларны үстерергә, өйрәтергә кирәк. Шундый максат белән 11 сентябрь конкурсы игълан ителде. Аның беренче этабы гариза бирү иде. Оештыручылар бәхетенә 30дан артык яшьләр бу конкурста катнашырга теләк белдерде. Очрашуның хедлайнеры Урал якларындагы билгеле эшмәкәр Ян Кожин. Ул үзенең тәҗрибәсе белән бүлеште. Яшьләргә иске ташландык заводтан дан казанган социаль киңлек ясау турында сөйләде. Ну, это достаточно передовая практика, и в Альметьевске есть идея еще не только заниматься парками, но и чуть пойти дальше в сторону общественных пространств. То есть, например, вот сейчас мы с вами по большому счету находимся в общественном пространстве, да, и тоже определенная событийная повестка, какие-то мероприятия, форматы общения, встреч, совместной работы или совместного отдыха тоже можно здесь придумывать, программировать. Казан һәм парк скверлар дирекциясе вәкилләре үзләренең ничек эш алып барулары турында сөйләде. Кызыксындырган сорауларга җавап биреп әңгәмә үткәрделәр. Потому что у нас очень много парков и скверов в Альметьевске, где мало людей. В основном все дети, взрослые, они приходят в сквер здоровья, например. А остальные скверы, они, можно сказать, пустуют. Вот, и все основные мероприятия тоже проходят на таких... в таких парках, которые на слуху.
Яңа оешкан дирекцияның җитәкчесе итеп Дарья Орлова билгеләнде. Ул бу өлкәдә очраклы кеше түгел. Күп еллар экология департаментында эшләп, шәһәрнең парклары, скверлары белән тирәнтен таныш. Ялгыз агач урман булмас дигән кебек, бу оешма бер җитәкче белән генә эшли алмый. Аңа үз шәһәре өчен җан атып торучылар һәм катлаулы эшкә әзер булган эшчеләр кирәк. Позиция новая, интересная в Альметьевске. Для Альметьевска вообще в целом дирекция – это новое учреждение и никому не знаком формат именно должности парк-менеджера, поэтому заявок у нас достаточно. Мы не ожидали, что будет такое количество, порядка 30 штук, поэтому конкурс будет активный. Район башлыгы Тимур Нагуманов фикеренчә, бәйгедә катнашучыларның барысы да диярлек яшьләр булуы шатландыра. Димәк, яшьләр шәһәрне үстерергә омтыла, аңа яңалык кертергә тырыша. Бәйге биреме дә шуны дәлилли. Катнашучылар билгеле бер парк яки скверны алып, аны ничек үстерү планын халыкка сөйләргә тиеш. Бу конкурсның икенче этабы. Ул 30 октябрьгә планлаштырылган. Нәтиҗәдә дирекция командасына 3 парк менеджеры һәм 3 резервта парк менеджеры салып алыначак. Планнар зурдан. Команда җыелып бетүгә дирекция кышка программаны уйлый башлаячак. Алса Ахмаджанова, Рафаэль Сафин, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Бөгелмә районы укучылары өчен углерод изен эзләп дигән өйрәнүләр үткәрелде. Ул Татнефть хәйрия фонды һәм киләчәк образы Бөтен Россия проекты тарафыннан оештырылган. Укулар 7-нче гимназия базасында узды. Тулырак Айгөл Шәрәфиева сөйләр. Эко-киңәшләр, виртуаль тикшеренү сүрәтләре, шәхси чемоданнар һәм интерактив чат-бот ярдәмендә балалар углерод изенең һәр юнәлеше буенча исәпләүләр алып бара. Тикшерүдә Бөгелмә районының 150-гә якын укучылары һәм төгәл фәннәр укытучылары катнаша. Наш обучающий исследование в поисках углеродного следа проходит уже второй год в Республике Татарстан. И это мероприятие организовано Всероссийским образовательным проектом «Образ будущего» при поддержке благотворительного фонда «Татнефть». Это, так скажем, мероприятие или обучающее исследование проводится с целью знакомства с восьмиклассниками Татарстана с такой темой, как углеродный след, методами его снижения. Они учатся его рассчитывать в своей жизни, применять эко-привычки. Башта танышу, соңрак тикшеренүләр, сайланган темаларның һәрберсе Татарстан мәктәп укучыларының бер мавыгуына бәйле. Мәсәлән, экология чемоданы югары сыйныф укучыларына үз мәктәпләрендә чүп-чарны аерым җыйну оештырырга, аны икенчел эшкәртү усулларын өйрәнергә ярдәм итә. Эшмәкәрлек чемоданы көн графигын оештырырга, мөһим бурычларга аерым игътибар бирергә, әкренләп эко-гадәтләрне үз тормышына кертергә ярдәм итә. Балаларга барысы да ошый, бигрәк тә химия фәнен яратучылар барысы белән дә соклана. Мне нравится изучение химии, и мне бы хотелось бы более углубленно изучать этот предмет. Наверное, мне больше интересно, из чего состоят всякие вещества, соединения, явления, также какие получаются вещества из других. Яшь галимнәр командасы Бөгелмә районында инде 2нче ел рәттән килә. Алар хисап инструкцияларын җентекләп өйрәнергә ярдәм итәләр. Укучыларга аларны кызыксындырган темаларны аңлаталар. Углерод изен эзләү буенча киләсе өйрәнү Лениногорск районында узачак. Мы будем в 5 районах Республики Татарстан. Мы были уже в Бавленском районе, в Ознакаевском. Сегодня мы проводим в Угульминском районе в гимназии номер 7. На следующей неделе мы поедем в Лениногорск. И затем у нас завершающее мероприятие будет в Альметьевском районе. И это второй этап нашего обучения, обучающего исследования. Первый этап это у нас была программа подготовки для учителей этих районов. И финальный этап у нас будет 9 ноября в Альметьевске в виде научного ток-шоу с онлайн-трансляцией. Айгөл Шәрәфиева, Зирак Сәйдкулов, Яңалыклар вакыты, Луч телекомпаниясе. Күптән түгел Әфганстанда интернациональ бурычын үтәп халак булган азнакай егете Николай Кандауров турында китап дөнья күрде. Шәһәрнең 6-нчы мәктәбе базасында аны тәкъдир итү чарасы узды. Батырны искә алуга багышланган кичәдә безнең төшерү төркемендә булып кайтты. Будучи раненым даже, он отстреливался до последнего патрона. И уже когда его окружили, последнюю гранату вместе с врагами, он взорвал себя и душманами подорвал себя. Это говорит только о том, что он действительно был, во-первых, патриот своей родины. Патриотик рухтагы чара батыр егет Николай Кандауровны искә алып хатирәләрне яңартудан башланып китте. Память очень важна. Нам никак нельзя забывать наших героев, тем более героев, которые выросли из стен этой школы, 6-й школы. Әфганстан сугышының легендар 345-нче десант парашют гвардия полка, андагы хәрби бәрелешләр турында яшь буын документаль фильмнар, язма басмалар аша таныш. Әлеге тәкъдим ителгән китапта мәктәп укучылары өчен кадерле ядкар буларак кабул ителде. Я думаю, что Минем уйлавымча, балаларга кызыклы булгандыр. Мондый очрашулар хәтердә кала. Чөнки бу безнең мәктәбебез тарихы. История нашей школы.
Чара дулкынландыргыч шартларда һәлак булганнан соң батырлык өчен медале һәм Ленин ордены белән бүләкләнгән Николай Петрович Кандауровны 1 минут тынлык белән искә алып тәмамланды. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районы Елхавай авылы мәдәният йортында исә ата-бабалар истәлекләрен торгыз өстендә эшлиләр. Моның өчен хезмәткәрләр өлкән буын кешеләре белән актив эш алып бара. Авылның мәдәни тормышын Рәдифә Нугманова күреп кайтты. Нәкибә ханым Хәкимова гомерен сәүдә өлкәсенә багышлаган кеше. Лайыклы ялга чыккач та ял итене белмәгән авыл апасым югалып калмаган. Кешеләр арасында яшьлеген озынайту өчен мәдәният йортына йөри башлаган. Анда клубка киләбез дә, кызларыбыз чәй эчерәбезне, тәмле итеп чәй әзерләп торалар. Аннарсын нәрсә кушалар, шуны эшләйбез инде. Нәрсә эш әзерләп куялар безгә, җырлашып, биешеп, матур гына иттереп, эшләп, күңел ачып, рәхәтләнеп, күңелебез булып кайтып китәбез. Нәкибә апа кебекләр биредә күбе. Ханымнар мәдрәсәдә, дин сабаклары да ала, җирле фольклор ансамблендә дә җырлап йөри. Мәдәният йорты сәнгать җитәкчесе Сирина Исмәгыйлова сүзләренчә, өлкән буын активлыгы мәдәни мирасыбызны саклап калуга, аны киләчәк буынга тапшыруга зур өлеш кертә. Авыл халкы ул шундый кеше, аның җаны да, тәне дә теге җыр-моңга бай. Алар элек-электән җырлап, моңланып эшләрен эшләгәннәр. Бүгенгесе заманда да бөтен кеше менә җырлап, моңлап эшен алып бара. Һәм тормыш шул вакытта ямьле була. Мәдәният сагында торучылар арасында тагын бер кеше аккомпаниатор Гөлнар Девяткина. Аны теләсә нинди көйне эләктереп уйнавы, гармунга кушылып җырлавы, теләсә кайсы бәйрәмне җанлы итә. Эшемне әгәр дә бик оста иттереп җырлаучылар булса, аларга аккомпанировать итү үзе бер рәхәт, үзе бер җанга җылылык бирә. Оста җырлаучы кешеләрегез бармы соң? Бар. Алар бик күпләр. Һәм без бәйрәмнәрдә дә шулай матур иттереп, баяннар белән чыгыш ясыйбыз. Клуб мөдире Рәфис Әфләтунов сүзләренчә, мондый команда белән теләсә кайсы үрләрне яуларга була. Нәрсә булса да уйнатырга, биетергә, җырлатырга яратабыз инде. Үзебез менә клуб кызлары белән төрле мероприятияләрдә катнашабыз, шәһәрләрдә, районнарда, менә Казаннарга барып кайттык инде. Рәдифә Нугманова, Вадим Тарасов, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Булат Усманов сезнең белән сау булашабыз, исән сау булыгыз.